Исәнмесез, тур эфирдә яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина. Иң элек бүгенге тапшыруның төп темалары хакында. Пак Инвест эше дәвам итә. Арбитраж суд компанияны банкрот дип таныды. Элекке хезмәткәрләрнең дәгъвалары канәгатьләндерелдеме һәм алар кая эшкә урнаша? Ләйсән Ханова ачыклады. Койнар чәй һәм ягылган мич белән җылытачаклар. Трассаларда мобиль пунктлар урнашты. Кым чокырлары, юлдагы киртәләр артта калды. Африка экорез җиңүчеләре чаллыга кайтты. Санитаркалар, клинерлар һөнәрен үзләштерде. Кама малалар медицина үзәгендә замана белән бергә атлыйлар. Яңа ел минем өчен шундый ук бик зур бәйрәм. Азатлык мәйданында шәһәрдәшләр Кабат Кыш бабай һәм Кар кызы белән очрашты. Пак Инвест эше дәвам итә. Компанияда конкурс идарәчесе. Элекке хезмәткәрләр башка оешмаларга эшкә урнашырга мәҗбүр. Тик алар бүген дә тиешле хезмәт хакларын алмаган һәм күпләрнең моңа ышанычы да аз. Исегезгә төшерәм, компаниянең эшчеләренә түлисе хезмәт хакы 7 миллион сум тирәсе. Татарстанның арбитраж суды оешманы банкрот дип таныды. Аңа кадәр исә республика прокуроры күрсәтмәсе белән Пак Инвестта прокуратура тикшерү үтте. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Фирдәүс Солтангараев соңгы 15 елда Пак Инвест оешмасында эшләгән. Пенсияга чыгарга ел ярым вакыты бар. Бүген исә шәһәрдәш суд юлларын таптарга мәҗбүр. Исеме берничә тапкыр үзгәртелгән предприятиянең аңа 54 мең сум тирәсе бурычы бар. Хәзер инде Фирдәүс абый башка оешмага автобус йөртүче булып эшкә урнашкан. Тиешле акчаларын тиз генә алачагына да ышанычы юк. Бу инде безнең 2дән торып 3тә эшкә барып, төбәк ара рейса булмаганда КамАЗга 12 машина Сарманнан Зәйдән вакыт ташыдык. Бу бит инде без эшләп алган акчалар. Бу анса бит әле азмы күпме аена уртача 15 меңнән дә артмый. Шуны ала алмыйбыз. Яңа килгән җитәкчеләр пассажир автокомитетын оякка басам дигән сүзләре түгел, вообще таркатып бетерделәр. Фирдәүс Солтангараев кына түгел, башка эшчеләр дә аптырашты. Компаниянең хезмәт хаклары буенча бурычы 7 миллион сумга җитә. Арбитраж суд Пак Инвестны банкрот итеп таныганнан соң хәл тагын да катлауланды диялар. Прокуратура тикшерүе нәтиҗәсендә 1 миллион сум акчаны юллап алганнар алуын. Оешма җитәкчесе һәм тагын 2 җаваплы зат баш хисапчы административ җаваплылыкка тартылган. Хәзер генераль директорны җинаять җаваплылыгына тарту мәсьәләсе хәл ителә. Материалы проверки по факту длительной невыплаты заработной платы также были направлены в Следственный комитет. Озак вакыт дәвамында хезмәт хаклары түләме факты буенча материалларны тикшерү комитетына җибәргән идек. Кодексның 145-нче маддәсенең 1-нче өлеше буенча җинаять эше кузгату турында мәсьәлә хәл ителә. Хәзер тикшерү эше бара. Пак Инвест оешмасында бүген автобусларда алар булмагач эш тә юк. Кешеләр башка оешмалардан эш эзләү белән мәшгуль. Идут люди из Пак Инвеста, идут люди кто? Пак Инвесттан да кешеләр килә, башка пассажирлар йөртү белән шөгыльләнүче оешмалардан да. Бүгенге көндә ишекләребез һәркем өчен ачык. Хезмәткәрләр белән предприятиебез 80%-ка тәэмин ителгән. Әлегә кадәр шәһәр һәм районнардан пассажирлар йөртү белән чалда 2 оешма Пак Инвест һәм автовокзал шөгыльләнде. Беренчесе банкрот, автовокзал җитәкчелеге исә әлегә бу мәсьәлә буенча рәсми аңлатма бирергә ашыкмый. Тик безнең мәгълүматларга караганда, бүгенге көндә Пак Инвест маршрутлары нәкъ менә аларга күчкән. Ләйсән Ханова, Алексей Иванов, яңалыклар. Федераль һәм республика трассаларында җылыну пунктлары эшли башлады. Метеорология үзәге хәбәр итүенчә, республика буйлап циклон йөри, күпләп кар явуы көтелә, урыны белән көчле җил. Машина күп йөри торган федераль трассаларда мобиль җылыну пунктлары булырга тиеш. Шундый пунктларның берсендә бүген безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Әлеге җылыну пункты Хуҗәмәт авылы янына урнашкан. Аны әле кичә генә куйганнар. Ябык корылмада ятарга урын җир һәм яалган мич бар. Мөрәҗәгать иткән вакытта кайнар чәй һәм ботка бирергә әзер торалар. Моннан тыш коткаручыларның янгын сүндергечләре һәм ягулык генераторлары бар. Если заторы возникают на автомобильных дорогах, Әгәр дә машина юлларында бөкүләр барлыкка килсә, кар көртләре булса, машина йөртүче яки пассажир мөрәҗәгать итсә, без аларны кабул итәбез, урнаштырабыз. Алар биредә кайнар чәй эчә ала, телефоннарын кора. Кирәк булса 02 һәм 03 линиясе хезмәте ярдәмендә күрсәтелә. Тәүлекнең караңгы вакытында да машина йөртүчеләр өчен җылыну пунктларын табу авырлык тудырмаячак. Биредә яктырткыч башня куелган. Ул ерактан ук күренә. Машина йөртүчеләр мондай штаблар булуына теләктәшлек күрсәтә. Мне кажется, на дороге... Миңа калса начар һава торышында юлда калсаң, һич шиксез каядыр кирип җылынырга, ашап алырга һәм кайнар чәй эчәргә кирәк.
Здравия желаю, товарищ полковник. Доклад заместитель начальника Набережно-Челнинского пожароспасательного гарнизона, старший лейтенант Мифтахуддинов. Здравия желаю. Гадәттән тыш хәлләр була калса, коткаручылар теләсә кайсы вакытта ведомствоара оператив штаб белән видео элемтәгә керә. Алар белән киңәшләшә ала. Федераль һәм республика юллары буйлап барысы 53 җылыну пункты стационарлары эшли. Тагын шундый 13 корылма кую мөмкинлеге бар. Кар көртләреннән йөрү техникасы да әзер. Алар үтеп булмый торган урыннарда бердән-бер йөрү чарасы. Илшия Валиуллина, Елена Камалова, яңалыклар. Жеюлі юлында баланы машина бердірді. Халакет Раскольников урамында була. Машина йөртүче вакыйга урынын ташлап китә, бәрелү нәтиҗәсендә 10 яшьлек кыз зыян күрде. Аның башы һәм умыртка сөяге җәрәхәтләнгән. Хәзер ул хастаханәдә. Шаһитлар машинаның моделен һәм дәүләт номерларын ачыкларга ярдәм итте. Аның хуҗасы 33 яшьлек шәһәрдәшебез булып чыкты. Ират үз гаебен таныды, аңа карата административ беркетмә төзелде. Ират 15 тәүлеккә кадәр ирегеннән мәхрүм ителергә мөмкин, яки ел ярымга кадәр машина йөртү таныклыгы алыначак. Прокуратура урам һәм ишек алларының чисталыгыннан канагать түгел. Идарә итү компанияларын һәм подрядчы оешмаларны тикшерү үтте. Аның нәтиҗәләре буенча коммуналчылар тротуарлар, йорт янындагы юлларны үз вакытында кар һәм боздан чистартмый. Шул сәбәпле юлларда колеялар барлыкка килә. Кешеләр бозлы урыннарда тоеп егылып имгәнә. По итогам проверки прокуратуры города в адрес Прокуратура тикшерү нәтиҗәләре буенча идарә итү компанияләре һәм подрядчы оешмалар торак турындагы законны боза. Аларның җитәкчеләренә кимчелекләрне төзәтү турында 36 рәсми тәкъдим җибәрелде. Бүгенгә актлар тикшерү үтә. Прокуратурада әйтүләренчә, коммуналчылар инде кимчелекләрне төзәтүләр хакында хисап алып килә башлаган. Шунда ук кар боздан чистартылган урынның фотосурәте дә теркәлә. Тикшерүләр алга таба да дәвам итәчәк. Машинаңны иминиятләштерсәң, тормышыңны да иминиятләштер. Нәкъ менә шундый таләп белән машина хуҗалары адым сайын очраша. ОСАГО полистан рәсмиләштергәндә иминият компаниясе хезмәткәрләре мәҗбүриләп диярлек шундый хезмәтләр тага. Кайнар элемтә телефонына шундый эчтәлектәге шалтыратулар белән мөрәҗәгать итүчеләр шактый. Иминият офисларының берсендә хәбәрчебез дә булып кайтты. Александр Кузьминых тәҗрибәле машина йөртүче, руль артында 16 ел. Вакытында тимер атын иминиятләштерергә күнеккән. Тик менә өстәмә хезмәтләр тәкъдим итү һәм аларны мәҗбүриләп тагу ачуымны чыгара ди ул. ОСАГО полисын рәсмиләштергәндә милек яки тормышыңны иминиятләштерергә кушалар. Вышел менеджер и объяснила. Менеджер чыкты да, өстәмә страховкалаудан башка транспортны иминиятләштермибез дип белдерде. Бу законсыз түгел икәнен һәркем белә югыйсә. Ә алар юк, рәсмиләштермибез диләр. Кагыйдә буларак машина йөртүчеләр вакытларын сарыф итмәс һәм нервларын какшатмас өчен өстәмә хезмәтләргә ризалаша. Бу төп суммага тагын 2000-2500 сум өстәлә дигән сүз. Платил 2000 рублей сверху 200. 2000 өстәмә түләдем. Ул хезмәтләр миңа кирәк тә түгел. Шул вакытны экономияләр өчен инде һәм бәхәсләшмәс өчен. Иминият компаниясе хезмәткәрләре комментарий бирүдән баш тартты. Без үзәк офис белән элемтәгә кердек. Анда транспорт белән бергә фатир һәм тормышны иминиятләштерү хезмәтләрен тогарга беркемнең дә хукукы юк. Офисларда алдан язуларсыз бары тик тере чират булырга тиеш дип аңлаттылар. Шикаятны компания сайтында калдырырга мөмкин. Проблема 15 көн эчендә хәл ителәчәк. Безнең иҗат төркеме килгәннән соң әлеге офиста өстәмә хезмәтләрне тәкъдим итми башладылар. Озаккамы вакыт күрсәтер. Фәридә Сабирҗанова, Гүзәл Хәбибуллина, Ленар Султанов, яңалыклар. Ком чокырлары юлдагы киртәләр артта калды. Африка экорейс җиңүчеләре чаллыга кайтты. Санитаркалар, клинерлар һөнәрен үзләштерде. Кама малалар медицина үзәгендә замана белән бергә атлыйлар. Яңа ел минем өчен шундый ук бик зур бәйрәм. Азатлык мәйданында шәһәрдәшләр Кабат Кыш бабай һәм Кар кызы белән очрашты. С 25 по 29 января в КДК КАМАЗ пройдут лекции народного целителя Хусаина Табиба. В рамках мероприятия состоится выставка-продажа наборов трав, фитосборов и продуктов пчеловодства из Башкирии. Начало в 13 часов. Вход свободный. 1 рубль первый месяц за интернет и цифровое ТВ от Дом.ру. Зажги дома Дом.ру елку. Подробности по телефону 450 300 и на сайте dom.ru.ru. Компания Лесдомстрой. Строим под ключ деревянные дома и коттеджи из оцилиндрованного бревна и бруса от 500 000 рублей, а также срубы под заказ. Телефон в Челнах 36 56 09.
Каждая хозяйка по-своему готовит купатый челный бройлер. Варит, жарит, запекает. Отправьте до 10 января фотографию готового блюда, упаковки купат и свой рецепт. Лучших 35 авторов ждут подарки: мультиварка, сковорода или фартук. Сіз яңалықтар шығарылышын қарайсыз, һәм біз дәвам етеміз. Африка экорейс жеңушілері бүгін түнлі шолыға қойды. Антон Шибалов экипажы бірінші орынны яулады. Сергей Куприянов та жеңуші, бары тек башқа номинацияда. Команданы қаршы алу үшін Бегеш аэропортына біздің ижат түркімі де барды. Аэропортқа команда жанатарлары самолет төшерге күпке алдан жиыла башлады. Спортчыларның якыннары, туганнары ел сайын узышларда җиңү яулауның ни кадәр авыр икәнлеген иң яхшы аңлаучылар да инде. Алар организмнарын алдан ук климат үзгәрешләренә әзерли башлый. Африка югарыда урнашкан континент. Спортчылар ралли вакытында һава шартларының бик зур үзгәрешләренә дучар була. Я ужасно переживала каждый день, он каждый вечер. Мин бик борчылдым, ул һәр кичне миңа шылтыратып торды. Тыныч һәм шат тавыш белән барысы да тәртиптә диде. Проблемалар турында сөйләмәде. Ничем больше не делился. Бегешкә команда өчен җан атучы башка бик күп шәһәрдәшләр дә килгән иде. Да, КамАЗ-мастер это одна. КамАЗ-мастер зур бер гаилә ул. Һәркем бер-берсе белән дус, бер-беребез өчен борчылабыз. Бу җиңүне дә бергәләп бәйрәм итәчәкбез. Дакар раллиеннан да яхшы нәтиҗәләр көтәбез. Һава шартлары бик яхшы булмаган да карамастан самолет Бегешкә тоткарлыксыз төште. Аэропортка килеп керү белән спортчыларны якыннары кочакка алды. КамАЗ-мастер исә әлеге җиңүдә һәркемнең өлеше барлыгын билгеләп үтте. Хочу сказать спасибо вам всем огромное, что вы... Һәркемгә зур рәхмәтемне белдерәсем килә. Безне бүген дә җылы итеп каршы алдыгыз. Теләктәшлектән башка без зур җиңүләргә ирешә алмас идек. Всем болельщикам. Сергей Куприянов раллида 4-нче урында, әмма ул оештыручылардан газ-дизель двигательле машиналар арасында иң яхшы экипаж дигән номинациядә махсус кубокка ия булды. Организаторы в этом году подготовили много песчаных. Оештыручылар быел бик күп комлы участоклар әзерләгән иде. Ташлар бик күп иде, ралли чыннан да катлаулы булды. Антон Шибалов өчен исә бу җиңү өченчесе. Пилот бу раллида үзенең көчен тагын бер кат раслады. Каждый год, наверное, нелегко. Первый раз, наверное. Һәр ел авыр. Беренче тапкыр катнашканда син үзеңнең кая барачагыңны белмисең. Икенче тапкыр исә җиңүне саклап калу авыр. Бу юлы исә 2 машина җиңүгә ирешергә тиеш дигән бурыч куелды. Соңгы көннәрдә авырлыкка техника чыдамады. Хәзер җанатарлар һәм команда Дакар спортчылары җиңүен көтә. Ралли 16 январда төгәлләнәчәк. Эсенханова, Константин Величко, Дмитрий Рачеев. Яңалыклар. Дакар раллиның 10-нчы этабы төгәлләнде. Старт кызыклы булуны вәгъдә итсә дә, КамАЗ-мастер өчен этап бик уңышлы булмады. Оештыручылар узышка башта 10 мотоциклны, аннары шул кадәр үк автомобильне һәм 5 иң яхшы йөк машинасын бергә җибәрде. Гомуми зачетта лидердан 27 минутка калышып икенче барган Эдуард Николаевның машинасы әйләнде. Пилот әйтүенчә, машина вентиляторына ком тула, вибрация барлыкка килә. Хәлне төзәтү өчен алар туктап торалар, тик таудан төшкән вакытта машина янга әйләнеп китә. Мы тут же вышли с экипажем, слава богу, все хорошо. Без шунда ук кабинадан чыктык. Экипаж белән барысы да яхшы, шөкер. Машинага да артык зур зыян килмәгән. Тик бу хәл аркасында без бишлекнең иң ахырына калдык. Бездән соң беркем дә юк иде инде. Машинаны комнан чистартып, үзебезнекеләрне көтәргә туры килде. Дөрес, әлеге этапта Айрат Мәрдиев экипажы позицияларын ныгытты. Гомуми зачетта ул хәзер лидеры Жерар Деройдан 1 сәгатькә калыша. Эдуард Николаев 10-нчы урынга төште, Дмитрий Сотников 12-нче, Андрей Каргинов 16-нчы баскычта. Камубалар медицина үзәгендә җыештыручылар профессиональ һәм заманча материаллар куллана башлады. Биредә шәһәрдә әлеге бердән-бер җыештыруның үзәкләшкән яңа системасы кертелә. Агач швабралар һәм идән чүпрәкләре урынына хәзер санитарлар заманча салфеткалар һәм моплар файдалана. Барысы турында тулырак алдагы сюжетта. Җыештыру өчен кирәк-яраклар перинаталь үзәккә ноябрь аенда ук кайтарылды. Алар белән эшләргә өйрәнү өчен хезмәткәрләр хәтта махсус укулар үтте. Бейджиктагы язмасын алыштырырга өлгермәгәннәр. Хәзер санитарлар профессиональ клинерлар дип атала. Плюсы. Что не надо таскать? Моның уңаяклары күп чиләкләр күтәреп йөрисе юк. Салфеткаларны махсус катнашма сеңдереп җитештергәннәр. Югач ташлыйсың. Бу вакытны янга калдыра, артык иелеп эшлисе дә түгел.
Авач швабрлар, чүпрәкләр һәм чиләкләр заманы артта калды. Клинерлар өчен махсус арбалар бирелде. Әлегә аларның саны 11. Якын арада тагын бер шундый арба сатып алырга ниятлиләр. Савытларда микрофибрадан эшләнелгән салфеткалар. Җыештырган вакытта аларны дөрес итеп төрү мөһим. Бу очракта берничә салфетка бер бинаны тәртипкә китерергә җитә. Идән юу салфеткаларын беркетә торган җайланма мопны алмаштыру өчен иелеп торырга да кирәкми. Это дает профилактику инфекций, связанных с оказанием медицинской помощи. Бу система инфекцияларны булдырмаска ярдәм итә, дәваланучылар һәм хезмәткәрләр өчен дә куркынычсыз. Һәр салфетка 200 грамм дезинфекциялаучы сыекчаны үзенә сеңдерә. 10 салфетка өчен 2 литр сыекча кирәк. Җыештыру өчен тукымалар саны исәптә, алар ел ярым хезмәт итә. Якын арада балалар хастаханәсе дә клининг системасына кушылачак. Гүзәл Шихапова, Гүзәл Хәбибуллина, яңалыклар. Һава торышы тотырлык түгел, бүген җылы, инде 1-2 көннән синоптиклар салкыннар вәгъдә итә. Суыклардан саклану өчен сыйфатлы һәм арзан өс киемен ничек сайларга хәбәрчебез ачыклады. Зима кибете Палитр сәүдә үзәгенең 3нче катында урнашкан. Кибет ябылу уңайыннан сатып алучыларны отышлы тәкъдимнәр белән сөендерә. Биредә туннарны һәм кайры туннарны 24,900 сумга сатып алырга мөмкин. Моңа өстәп икенче өс киеме бүләк итәләр. У нас очень большой выбор. Бездә сайлап алу мөмкинлеге күп. Дублёнкалар туннарның 2000-нән артык моделе тәкъдим ителә. Төрле мехлардан тегелгәннәре, капюшон белән яхалы өс киемнәре бар. Чәшке һәм кара күл туннар да бар. Биредә һәркем үзенә ошаган тун сайлый ала. 36дан 72гә кадәр барлык үлчәмнәр дә тәкъдим ителә. Оригиналь модельләр заук белән киенергә яратучыларның күңеленә хуш киләчәк. Я выбрала мутоновую шубу себе с норковой отделкой. Мин мутон тун сайладым, җиңнәре чәшкедән. Мин тунга гашыйк булдым. Ул бик килешә. Кибеттә модада булган таскан нәселле сарыклар тиресеннән тегелгән туннарның киң ассортименты тәкъдим ителә. Аларга бернинди дә салкыннар куркыныч түгел. Зима кибетендә күннән һәм мехтан тегелгән ират киемнәре дә күп, бәяләре дә арзан. Дублёнку приобрел. Кайры тун алдым. Сыйфаты яхшы, бәясе дә арзан. Хатыныма бүләк тә әзерләделәр. Акция 31 гыйнварга кадәр дәвам итә. Мөмкинлекне кулдан ычкындырмагыз. Искече яңа елны да каршыладык. Азатлык мәйданында шәһәрдәшләр Кабат кыш бабай һәм кар кызын каршы алды. Бәйрәм маҗаралары кичке сәгать 10га кадәр дәвам итте. Иске яңа ел тамашасының иң истәлекле мизгелләре Илсия Валиуллина сюжетында. Көннең салкын һәм җилле булуына карамастан кеше күп иде. Алар сәхнәдә чыгыш ясаучы иҗади коллективлар белән бергә биеде, күңел ачты. Яңадан кыш бабай һәм кар кызы белән очрашты. Быелгы елны безнең шәһәребез бик матурланды. Безнең мәрһә бик рәхмәтлебез. Алдагы елларны да бик матурлап, ялкаларны шулай бизәсен. Яшьләр өчен шулай матур булсын. Минем монда дустым чыгыш яши Регина Гамалова. Ул бик матур. Мин аны монда шул өчен килдем. Һава бик әйбәт. Иске яңа ел минем өчен шундый ук бик зур бәйрәм. Без дусларыбыз белән җыелып, шушындай матур концертларны карарга килдек. Биебез, җырлыйбыз. Менә матур концерт куялар. Үзебез дә монда төштек. Иске яңа еллар белән сезне котлыйм. Сен сау, тормыш сезгә теләйм. Бәйрәмдә шәһәр күләм үткән иң яхшы яңа ел уенчыгына һәм иң яхшы яңа ел мәйданы бәйгеләре җиңүчеләренә мактау кәгазьләре һәм акчалата бүләк тапшырылды. Иң яхшы яңа ел уенчыгы бәйгесендә 198 белем учреждениесе катнашкан. Барысы 954 уенчык ясалган. Алдынгылар рәтендә 48-нче, 23-нче, 114-нче, 38-нче, 108-нче балалар бакчалары, 10-нче, 34-нче мәктәпләр, сәнгать колледжы, 47-нче кадет мәктәбе, 78-нче лицей, Казан федераль университеты колледжы һәм 2-нче рәсем сәнгате мәктәпләре. Иң яхшы район чыршысы дип җиңү паркындагы чыршы табылды. Узакламый күңел радиосы FM яшьлегендә сөйли башлаячак. Сәхнәгә күңел радиосы диджейлары чыккач, халык тагын да җанланды. Казан һәм шәһәр артистлары җыр биюләрен бүләк итте. Тамашачылар өчен төрле кызыклы уеннар оештырылды, җиңүчеләргә бүләкләр тапшырылды. Илсия Валиуллина, Алексей Иванов, яңалыклар. Бүгенге менә шулар, сез яңалыклар чыгарылышы карадыгыз. Һава торышы нинди булга карамастан, кәефегез һәрвакыт күтәренке булсын. Сау булыгыз.